Добрый вечер, да? Хайырлы кич. Hürmetli тамашачылар. Гениальнейший кинорежиссерны тыңлап алыгыз әле. Бүгенге тапшыруга шакырдылар. Нигә шакырдылар? Үзем дә белмим. Приглашают умных людей. Нәрсә эшләйсең инде? Беләсезме? Мин әле кино төшерәм. Фильм, кино. Да? Может быть, Оскар бирерләр. Фильмның исеме 13 булачак. Төп рольне мин үзем уйнаячакмын. Это не моя воля, это воля народа, да? Башкирияга барган идем. Телефонга Айдарның музыкасын куеп кайттым. Вот это. Мохнатый шмель, на душистый хмель. Цапля серая, камыши. Надоело все. Кызыл розалар, кызыл розалар, кызыл розалар. Сию гүлләре. Вот эта песня, да? Шуңа, хөрмәтле тамашачылар, Оскар ала торган фильмга мотлак Айдарның оркестры уйнарга тиеш. Да? Кулакларны тырпайтып, бергәләшеп оркестрны тыңлыйк.